Түбән Камада иң яхшы Коръән укучыны ачыкладылар. Бәйге балалар арасында узды. 63 малай һәм 40-тан артык кыз изге китап сүрәләрен яттан һәм дөрес итеп укуда көч сынашты. Аларның чыгышларын бәяләргә Казаннан тәҗрибәле белгечләр килгән иде. Коръән уку бәйгесеннән Альбина Валиева репортажы. Хәмзә Әглиуллинга 6 яшь изге китапны теле ачылуга ук өйрәнә башлаган. Бүген үзенең белемен Коръән уку бәйгесендә сынап карарга була. Конкурс Түбән Кама Үзәк мәчетендә уза. Анда 63 малай сүрәләрне яттан һәм дөрес итеп уку буенча көч сынаша. Бүген без бөтен кеше мусульманнар катнашты. Авыр булды кайбер моментлар. Сдавать итә алдым сүрәләрне. Бүген көнгә әзерләндем һәм мин беренче урын алырга хыялланам. Мин, конечно, переживать иттем бераз инде һәм веселегәч әйбәтрәк булды. Бәйге төрле яшь категориясы буенча уза. Иң кечкенә катнашучыга 3 яшь булса, иң олысына 15. Кызлар арасында конкурс Ихлас үзәгендә оештырыла. Изге китапны әһәңле дөрес итеп укырга 40-тан артык яшь мөслимә теләк белдерә. Аларның чыгышларын тәҗрибәле белгечләр бәйли. Без бәйгене 7 юнәлештә үткәрдек. 7 юнәлештә үтте ул. Аерым кечкенәләр өчен, аерым зурраклар өчен. Һәм дә инде безнең кунакларыбыз да булды. Жюри рәисләре безнең Казаннан килделәр, муфтияттан килделәр. Бөтен дөнья Коръән хафизлар әзерләү оешмасыннан да представительләре бар иде. Бер яктан без әйтәбез, бу сынау дип. Балалар өчен сынау, ә безнең өчен шау. Хәтта әгәр дә безнең балабыз, әгәр дә безнең онугыбыз, әгәр дә безнең кызыбыз, малаебыз мисал өчен нинди урын алмаса да, катнашу үзе бер Аллаһка рәхмәт. Бәйге нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырыла. Сүз уңаеннан катнашучыларның берсе дә буш кул белән китми. Һәр балага Коръән китабы өләшенә. Альбина Валиева, Фәнис Кадыров, Яңалыклар.